Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулу уңаеннан Болгар тарихының 5 әдәбияткәре һәм Алтын Урда дәүләтенең таш язма истәлекләренең бүгенге сакланыш халәтләре тупланган яңа китаплар басылып чыкты. Тарихи басмаларны Тел, әдәбият һәм сәнгать институты галимнәре әзерләгән. Бу хакта тулырак китап сәхифәсендә хезмәттәшем Ләлә Зәйнуллина таныштыра. Исәнмесез, Идел буе Болгары ата-бабаларыбызның рухи мирасы белән турыдан-туры бәйләнештә. Ул чорның мөһим язма чыганаклары, һәйкәлләр, кабер ташлары. Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясында Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу уңаеннан яңа китаплар тәкъдим итте. Ике китаптан торган җыентыкта Алтын Урда дәүләтенең таш язма истәлекләре, кабер ташларының фотолары, текстологик укылышлары тупланган. Биредә Болгар чырларыннан, бигрәк тә Алтын Урданың Болгар улысыннан сакланып килгән таш язма истәлекләр, дөресен генә әйткәндә, менә шушы чырлардан сакланып калган, бәлки иң ышанычлы тарихи истәлекләр һәм безнең көннәргә шушы елларның ахаңын китереп җиткергән иң борынгы язуларның, истәлекләрнең берсе дип аңларга кирәк. Таш язмаларда язылган исемнәрдә татар дигән сүз бар. Ул кешенең атамасы яисә исеменең бер өлеше шулай йөртелгән. Ташларның иң борынгысы 1282 елда куелган. Хәзерге технологиялар язмаларны аңларга ярдәм итә. Рухи мирас, изләнүләр һәм табышлар Идел буе Болгар дәүләте язма истәлекләре китабына Идел буе Болгар тарихының 5 әдәби ядкәре кертелгән. Şarkı seyahatçileri Şehabattin Mercani, Rezaddin Fakhriddin köpek kurnekli Tatar ruhanilerin hizmetlerinde Bulgar devleti, medeniyet uçağı, galimler hem şairler ile olarak tilge alınır. Birçok eserde edebiyat da var, folklor da var, fen de var, din de var. Buna şimdi hem bir kıymetli vakitte popüler olan bütün İslam dünyasında hem yana saksini takıldı. Onlar ikisi iki kişi. Ana hizmet ezerek, lakin bu şairinde. Şulay kim halk kabilleri olmagan meditsina traktatı. Bulgarlarda şul hatlı meditsina güçlü bulgan. Biride iyalida olib barıla торган зур эшне күрсәтә торган китаплар күргәзмәсе дә оештырылган. İslam dinində kitap düşüncəsi izgi Qur'an degənni аңлата. Татарстан Milli Kitapxanasında Ulug kitap күргәзмәсе эшли. Onda халыкка уникаль Qur'an китаплары тәкъдим ителә. Bu 17-нче гасырдан сакланып килгән Qur'an. Кулъязма Госман империясында булдырылган. Шырпы тартмасы зурлыгындагы Qur'an 1690 елда дөнья күргән. Мөселман дөньясында беренче 1804 елда Казанда басылган Qur'an да биредә урын алган. Безнең рәссамыбыз һәм скульпторыбыз Бакый Урманчы милкендә булган һәм ул шушы Госманлы төрек телендә төзелгән тәфсиргә үзенең аңлатмаларын, кайбер аңлашылмаган сүзләрнең тәрҗемәләрен язган. Экспонатлар арасында Финляндия татары Хәсән Хәмидулла ярдәме белән басылган Qur'an бар. Кулъязмалар һәм сирәк китаплар бүлегендә Qur'an коллекциясе 1996 елда оеша башлый. Бүгенге көндә Милли китапханәдә Qur'анның гарәп, фарсы, башкорт, төрек һәм башка телләрдә 300-дән артык төре бар. Госманлы Төркиясендә, анда Урта Азияда, Бухара әмирлекләрендә, Хақан, Хива әмирлекләрендә кулъязма китапны тудыру өчен махсус каллиграфлар мәктәпләре булган. Алар фақат шуның белән генә көн күреп үзенең тамагын туйдыра торган булсалар, безнең җирлектә андый мәктәпләр булмаган каллиграфлар. Безнең өчен барыбер иң кадерлесе менә булса безнеке. Чөнки аның менә башлангыч сүрәләре, Фатиха сүрәсе белән Бакара сүрәсенең бизәлеше дә безгә татарлар өчен бик якын. Күргәзмә ачылышында Qur'an бастыруның заманча алымнары да тәкъдим ителде. Bizim için en mühimi Qur'an'ın мәгънәсен тәрҗемә итү. Түгел, анда авыр катлаулы шушы илаһи проблемаларга аңлатма бирү кирәк. Дөнья белән танылганда да безнең Казан басмасы. Ул бик күп тапкырлар басылган, төрле форматта басылган әйтик. Менә төрле җирләрдә сакланган. Бу безнең мирас. Бу мирас өчен без бүген көнгә белән генә түгел, киләчәккә, кыямәткә хәле бу сакланырга тиеш һәм халкыбызга, милләтебезгә файда китерә торганнан булып, шушы юлдан без барырга тиеш булабыз иншалла.
Коръән коллекциясын җыю бүгенге көндә дә актив рәвештә дәвам итә. Мөселман дөньясының рухына алып кайтучы изге китаплар белән август азагына кадәр танышырга мөмкин. Бүгенгә шулар исән имин булыйк.